Selam soyanlar. Məktəbə, balalar bağçasına, qayağına basaq da bizgə yolda dürüş yürüyə kirək. Bu ağır məndən bulmaz desinmi? Yalğışasın. Birgə biz başında öyrənirbiz. Başlıq hazır tutdağız əli. Kimdir yoluna dürüş çıxmay. Abba, bu bizning şoyan. Ник дөрес түгел, монда бит җияүле билгесе. Dürüst, lakin svetoforga qara. Anda qızıl yana iş. Ни эшләргә соң? Hazır söyleyeyim. Svetoforlar iki türlü bular. Җәяүлеләр için һәм машиналар için. Машиналар için булган svetoforga игътибар ит. Монда 3 төс. Kızıl төс туктарга куса, сары төс сак булырга, яшел төс юл ачык дигәнне аңлата. Аңлашылды. Киттем алайса. Туқта шаян. Бу бит машиналар өчен светофор. Ә хәзер җәяүлегә һәм велосипедчыга. Җәяүле светофоры зебра һәм җәяүле билгесе булган җирдә тора. Аларны хәтерлисезме, дуслар? Монда ике төс, анда кеше ясалган. Кызыл төс янса, туктарга кирәк. Яшел төс юл ачык дигәнне аңлата. Өйрәнгәннәрне ныгытык. Нинди светофор җәяүлеләр өчен? Әйе, дөрес, кеше ясалганы. Нинди төс янганда безгә юлны чыгарга ярый? Дөрес, яшел төс. Юл билгеләре белән душ булсак, алар безгә һәрвакыт ярдәмгә килер. Ә бүгенгә сау булыгыз.